Бізге двор бик керек. Кылгали урамының 20-нче йорты ишек алды. Мында яшәүчеләр ремонтны ярты гасыр буе көтә. Ике сабый әнисе Әлфия Арсланова балалар мәйданчыгы сорый. 4 елдан берле без күрше площадкаларга йөрибез. Анда күбрәк балаларга уйный урыннар күбрәк, безопасно. Күпчелек юлларны тәртипкә китерүне сорый. Ни машинада, ни җәяү йөреп булмый диләр. Безгә инде иң беренче жол керек. Аннары инде бик благоустройство менә детский площадкалар, менә шул стоянка керек. Сейчас проходит вырубка. Хәзер ишек алдындагы агачларны кисеп, ботакларын җыеп куярга булдык. Мин район хакимияте вәкилләре белән күрешеп торам. Әлеге ишек алды республика программасына кергән, әмма эшнең кайсы елда башкарылачагы билгеле түгел. Хәзер аны халык үзе тизләтә ала. Татарстанның дәүләт хезмәтләре порталында иң күп тавыш җыйган 200 ишек алдын киләсе елда беренчеләрдән булып төзекләндерәчәкләр. Топ-200 дворов мы можем по конкретно. Әлеге 200 ишек алды июньдә билгеле булыр дип уйлыйбыз. Алар зур шәһәрләрдә генә түгел, Татарстан районнарыннан да сайлана. Хәзер 22-24 елда төзекләндерелергә тиешле 4000-нан артык ишек алды бар. Әлеге тавыш бирү шуларның 200-нде эшләрне иртәрәк башларга мөмкинлек бирәчәк. Кылгали урамындагылар үз тавышларын бирергә өлгергән инде. Без үзебезнең тавышыбызны бирә башладык уже. Бөтен кешеләрне тырышабыз бу ниде катнашырга. Дәүләт хезмәтләре порталында теләгән һәр кеше тавыш бирә ала. Моның өчен портал аша безнең ишегалды сайтына керергә һәм топ 200 тимәсенә басырга кирәк. Онлайн тавыш бирү юлы белән кеше күп йөри торган мәйданнарны формалаштыруда катнашырга мөмкин. Әйтик, Казан су яр буен төзекләндерүдә. Хәзер биредә төрле агач куаклар һәм пляж, киләчәктә исә төзекләндерелгән ял итү урыны булачак. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.